Жамағат, қайырлы кеш, қайырлы күн, қайырлы ерте, кімге нешік. Міне мен сізге Түркменстанның 50 манатын көрсеттім. Үйде болған шақта шығу алдынан түсірдім де қойдым. 50 манат. Енді татар болмас, әгерде сұрамас, инфляция күшлі ме деп, чүнки кеше сатып алдым бір түркмен малайынан. Ол шаш дарашханаға келді. Өзін түркмен егіті тігіні ватандашына шында енді сөйлешіп кеттік та. Манатығыздың курсы неде дедім. Тігілей солай журналист боларақ қызықсынырға тиішмен. Шынасы енді сатып алғанда нардан мен айтам, түрлі дәулетлердің ақшалары бар. Хатта мен Қазақстанның ақшалары бар. Әлі бірінші ақшалар ханнар анда хам Чохан ұнттым мен міне Вали Ахмет Чохан міне Лермонтов қашаған. Ол да меніңше анда бір купюрада қағазда бар еді. Валиханов, Чохан Валиханов керек кінде еске түшме. Шуны айтасым келе, анда да уақытында ол ақшалар шыққан уақытында әлі кімдір әлі Қазақстанда, Ресейде кебі халық шундай шумарған тұтқанда бірсін яртсын бүккен, екіншін яртсын бүккен ұзынлық бойынша. Шунас Ленин бабай келіп шыққан. Шул ұшаған енді. Чүнки анда бір кішінің нәрсе рәсімі, фото рәсімі, портрет, яғни екіншісі бірге құрсаң шулай. Қазір енді уақшалар yok енді. Аларда екінші түрлі ақша. Мен енді Қазақстанға барғанда көзетіп тұрам. Ілік, мәселен, біздің ауылда, мен ауылға қайтқан шайын зиратқа баран, Құран оқырға әтиянеге, шunda бабайға, бейгәмі, шunda ілік алар есен шағында біраз. Шул алар дәулетлері мұстақил болғаш, аларда ақшалары шыға башлаған еді. Шул ташларға, қазақлар бізде көп ауылда, аларға ташларына қолдияулық білен шул бәйлеп қойғанлар ақша түріп, көрші Қазақстанға келгенлер де енді Рәсей ақшалары қолында болмағаш, Қазақстанның ақшасын түріп қойғанлар. Шуны бәрібір мен отырып, шунда Құран оқидырым да, садақасын алып кетедірім, анда да қызық еді. Шундай түрлі түркі дәулетлерінің ақшалары бар. Қызықсынам, шуна көре 250 сумға сатып алдым да, шунда сұрадым, инфляция сізде ашайым ақшағызны. Жоқ, алай түгел, мен айтам, яры алайса, дейдіп қойдым енді. Чүнки түрлі хәл бола, нешек енді, біраз хақы түшсе де, аз болса да көңілсізленесің бейді. Мен уақытында әлі ана шолтығы ақшаны сатып алған шақта ол малайға айтқан едім. Одессада болдым, енді неше ел ілік, ел сайын бара едім. Шында енді мәрхум енді абайымның қызы кеуге шыққан еді. Шында орамда кетіп барабыз, тігі Приморский бульвар деген, шында деңіз бойында Дюк хайкалі, шында Қытайдан кішілер еді, қонақлар. Мен енді ол аларда нәрсе енді бұл тансыққа деген келшем енді білмеймін, менің мағынасын кішіге шағыштырғанда болам екен. Шул бірсі қызықсынды да, менің тігі кеуі шыға тұрған бұлайда сары шәшлі әтиянist татар болса да сары шәшлі, біздің кеу енді Украин егіті, әмі қып қара шәшлі. Шул тігі сары шәшліге көзі түштілер да, менің тігі кімдір қазақ айта немере деймі, бізде шул енді шулда племянница енді бізде нектір мен аны қайсын текшіре башлайын, аңлап болмай ол. Әлі бізде шаяртып айтам, ғұмырда болмаған ол племянницалар. Нек шунда бізде қолданмай, орыс сөздерін қолданабыз. Енді племянница Қытай егітлері. Мен енді андаларға енді айттым,
Қытайға қайтқанша тегіз міне бізге ұшамай, анда сіз ұйғырларға ерік бермейсіз, шулай тіл яғына, шулай біләбіз деп айттым да, шынасын айда мен айтам. Әлі ол сатып берді, әлі бұлай бөләк етіп берді меңе 10 иені. Шынасын енді ол иенасы нәрсе деп айтылар, сувенирлықтан шығып кетті, шөнке қазір банкларда сатыла, уақытында әлі мен біраз алған едім, шынасын сатып кері барып құтылдым беріп, анда бір уақытта мен фунт стерлинглі алған едім, аларыны да қайтарып болмаған еді, бір мезгіл қайтсам, алып барсам, yok де, мен сізден сатып алдым бейді, банк алас келмей. Шынасын енді банкларда ері бір сәйтті, Сбербанкқа барды, анда де қабыл етелер де. Бардым, сөйлештім, паспорт ма, нәрсәмі керек, екінші тапыр келдім, екінші кіші отырайындан да. Yok, қабыл етме бізде, Британияны 5 фунтовый. Мен айтам, неге, не сәбәплі? Британия қабыл етмеді. Мен айтам, бір минут күттігіз әлі, мен айтам, менде телефоны бар. Не, шаяртып айтмайм, дұрыс та бар менде. Мәскеудегі Британияның посольство елшілігінің телефоны бар. Тұттым да, мен шында шалтырата башлаған едім. Ол шу қайта, яри, тапшырығыз тек, не, қайтмейді, нешек енді, шетел валютасы білен қайтмейді, қайта шақты, орыс ақшасы білен. Мен айтам, яри алай болса да яры дедім да қойдым. Міне, шуны айтасым келе, ақшалар білен қызықсынып, жиып барасын қайсы уақытта. Ауыл шул нені қабыл етесмеділер, етес келмегеш. Мен әлі ойла бердім, анда мені Британияда не бар, Лондон янындағына бір абайымнан қызы күйеуді, англичайынға күйеуге шыққан Дэвид Голд деген, әлі мен айтам шуларға юлығып, менің нелерімні 5 фунтовыйларыны тапшырып, ақшасын менге жібәрігіз деп шулай да ойлаған едім. Яри міне құтылдым. Амында мен айтам, әлі кім біле, керек болар бір қашан нешікті болса нәшілд. Түркменлер, егітлері, кімлер білен сөйлешкенде бір уақытта бір яқшылық ішлеселер сеңе, сен бейденде орыс ақшасын аларға бермейсің. Ол рахмет, керек ме дейір. Мұнда бөләк етіп берсең, түрлі нәрсе бұл. Шуны айтасын келе, жәмәғат, мен иқтибар етіп тұрам, Түркменистаннан бек көп кішілер келіп бізде тұра, қазір ішлі, түрлі ішлерді шұғылленіп, мен аларын кімдір yazған социал шерттерлерінде Түркмен халқы жоқ. Бізде бар, бізде мені мәселен педагогия университетінде бек көп оқығанлар еді. Дистелер алар, қызлар қатта бек көп еді. Алар әлі кеуге шығас келіп үмітленіп, анда тұрмышы ауыррақмы, шына көре мен бір уақытта концертта отырған едім. Яныма бірсі келіп отырды. Танышас келдім әлі. Білмем мен аны. Алар бек шундай нишка зифа бойлы. Айында қарап қына тұрасың тігі. Орыс айта бет, выбирай жену не в хороводе, а в огороде. Шун кібік. Ол мінәзін кішісін білмейсің. Әлі мене Қазанда шултығаларының жетекшісі бар. Ұйшма бар бетанда. Ол келіп, мұнда алармен үшрашып, мен анды хақында видео қойған едім. Шунда мен айтам, мен қызықсына башлаған едім. Сіздің түркмен қызлары білен сіз ненде фикірді тұрасыз? Жоқ де, сен аларға үйленмәді, алар осалды. Өзі түркмен болып, Қазандағы, Татарстандағы шултығы көптен тұрған түркмен кішісі менге шулай кеңеш беріп тұра. Айтам, яри алайса енді. Шул. Енді қазір алар мұнда көп сөйлешірге алар ашықтан ашық сөйлешелер. Нешіктір көңілі алар білен сөйлешірге алар нешіктір ашық езлі, елмайып тұралар. Мен айтам, әлі яңа ғына сіз міне мұнда болғанға көре шулаймы? Әлі өзіңіздің милләтіңіздің шундай сифаты бар ма? Міне
Кайсы вакытта теге туганнармы, танышлар белән сөйләшкәндә, алар әйтә, менә минем мөнәфәгатемне мин кайгырта алмыйм, кайсы вакытта ипле әйтә алмыйм, акырам аларга кешеләргә. Һәм әйтәм, ник акырасыз? Ник акырасың? Әнә карагыз шул таҗикларда хатта алар ипле генә, йомшак кына сөйләшә, үзенең максатына ирешәләр. Ә безнең кеше кутырынып, акырып, бакырып, әйе, син бит үз илеңдә яшәгәч инде, үзеңне бераз әллә югарырак тотасыңмы, әллә хаклы дип уйлыйсыңмы? Берсе шул икәү килеп торды да, ирле хатынлы фатирга, шунда инде тагы өченчесе килде, ике туганы. Тегеләргә телевизор кирәкми, монарга кирәк булды. Ул ни барысы 3 айга килгән иде. Шунасын бер вакытта миңа менә телевизор абый имеш алып куйды, тегеләй ди, мин уйлап тора, мәшәкате күп аны, шулай. Минем бер туганнарның арасына берсе әйтә, син каты рәвештә әйтәнәргә, син бит акча түләмәдең, ни хәтта торасың, бер тиен түләмәдең. Мен әйтәм, ник мин аны кешене рәнҗитеп андый нәрсә әйтергә тиеш? Алар кара йомшак кына сөйләшә, көлемсерәп кенә, елмаеп кына. Шулай кирәк. Шундай ысул белән җиңәргә кирәк. Ул инде акырып, бакырып, һәр ахмакта җиңә ала. Менә шулай алардан үрнәк аларга кирәк. Ничек кеше белән сөйләшергә, елмаеп кына. Шуңа күрә ул тукталышка килгән иде. Шунда инде ни авыл ай Кира шул бирергә. Шунда бик ни аяк шуада тора. Шунда килгән. Тегесе тагы сырый башлаган, телевизор дип. Мин мазаклап әйттем. Менә мен әйтәм. Теге акча биргәнне әйттем, күрсәттем дә. Мен әйтәм, менә ул килүгә акча бирми, шуңа күрә телевизорга сорамый. Ә син килдең дә шул ук акча түләгәнгә күрә таләп итеп ятасың, тик көлә. Менә шулай бер-беребезне аңладык та. Biz акырып, бакырып, шулардан минчә элек безнең ата-бабаларыбызны дөньяда хөрмәт иткәннәр, безнең сәүдәгәрләр, бүтән кеше, алар Рәсәй күләмендә, императорлыгы, Рәсәй императорлык күләмендә нинди абруйлы булганнар, хөрмәт иткәннәр, чөнки алар кешеләр белән сөйләшә белгәннәр, ипле сөйләшкәннәр, үзенең максатына ирешкәннәр. Ә хәзер акырып, бакырып, кеше төсле сөйләшеп булмый микән әллә менә? Никтер менә бездә шулай халкыбызда күзгә ташланып ята. Кайдан килгән ул яман гадәт, белмим. Алар менә шул таҗикларны алыгыз, йомшак кына сөйләшә. Ул сиңа бер кайчан каты рәвештә җавап бирми. Әле ул мудагына түгел. Әйтерсез тагы менә шул нидә юнәлештә алар монда кунак булганга әйтәләр, кунак булсаң тыйнак бул ди. Шуңа күрә кунак булганга күрә шундый нәрсә дип инде итәгатьле диләр, шундый йомшак кына. Ул алар анда икенче төрле дип. Юк, мин булдым Таҗикстанда, ул күреп тора, мин бер яктан килгән кунак, шулай урамда шәһәр, өлкә үзәге. Шунда миңа кирәк бер шәһәргәме барырга, таксист күрде дә сорый. Мин ага әйттем, Татарстанга кирәк миңа. Шәһәрне әйттем. Ул бер миңа көлемсерәпме, елмаеп әйтә. Ништер менә кызгачка каршы язып алмадым, бик шундый акыллы сүзләр әйтте. Йомшак кына бер акчадан торам, нәрсәдәме, мен ди каршы түгел ди. Шул кебек. Ә бездә ул икенче төрле кеше, бездә ул теге урыс телендә әйтәләр, вежливость принимают за слабости. Никтер менә шулай. Урыс телендә дә шул теге видеолар ясаганда гел кешеләрнең аңына сеңдерәсем килә. Ник менә бездә шулай? Кеше ипле сөйләшсә, ул куркак икән, ул икән хәлсез, көчсез икән, шуңа күрә йомшак кына сөйләшә дип. Вежливость за слабость принимает. Никтер менә шулай бездә элек ата-бабаларыбыз сөйләшә белгән, шуңа күрә бөтен ярты дөньяны басып алган. Әле кемдер танылган адәмнәр, урысларның бер шәхесе, танылган шәхесе әйткән, әгәр дә революция булмаса, татарлар сәүдәгәрләре бөтен
Рәсәй императорлығын яулап алырлар иде. Нигә дисәң, чөнки алар менә үзегез менә карагыз менә шул Екатеринбургта алыгыз. 3 бер туган Агафуровлар, алар нихәтле анда танылган адамнар, аларны хәзердә Екатеринбург шәһәре тарихына багышланган китап, мен анда тарих музейына кергән идем. Миңа ләкте вакытта булды теге чемпионат мира по футболу, шунда бушлай тараттылар. Бер дәнәсен миңа бирделәр, шул шатланып укыйм, әйтәм, татарларында менә монда шикерткәннәр икән, Аллага шөкер дидем. Оренбургда алыгыз 3 бер туганнар, Хусайновлар, Әхмәтбай, Махмудбай, Ганибай мәсәлән, алар ничек тарихка кирип калганнар, аларны бик күп беләләр. Шул Яушевлар, мәсәлән, Казакстан инде онтыктам, әле Шымкент, әле ниди шәһәрдә мәчетләр төзгән. Ул Орал, Җаек, Орал шәһәрен алыгыз. Анда татар мәчете дип, инде Кызыл мәчет дип иткән булалар. Кайсы вакытта татар мәчете милә, минемчә дөрес түгел, ул гаделлек булырга тиеш. Әгәр дә татар байлары төзгән, минемчә безнең кардәш казак халкы, алар казак халкы яхшыны яхшы диергә ярата. Шуңа күрә татар мәчете дип атасын. Нәрсәсе бар анда? Ни гайбы бар? Татар бит байлар төзгән аны. Тагы нинди шәһәрләрдә мәчетләр революция кадәр безнең сәүдәгәрләр, татарлар Казакстанның илендә, җирендә киң күләмдә бик күп санлы мәчетләр төзгәннәр. Аны минемчә кемдер менә сөйләсәң яратмас, мактана дип. Шунасын инде тагы нәрсә, менә тик кайсы вакытта теге ничектер тыйнаклыкмы, тәртиплекме, әллә урысча скромный бейтәләр. Скромность украшает ди. Җәмәгать ул менә Казакстан, Кыргызстан, Үзбекстан, алар Түркменстан, Азербайҗан, алар Аллага шөкер, алар мустақил дәүләт. Аларда мәсәлән тарихта нәрсә бар, җентекләп, саклап, теге нәрсә җәүһәрләр кебек. Әйе, җәүһәр, ягъни кыйммәт таш кебек алар саклый ала тарихында, ә бездә югалып пара. Безгә әгәр дә шул теге тугандаш, кардәш халыклар, шул казак халкы, кыргыз халкы, үзбәк халкы, Азербайҗан халкы, Түркмән халкы, төрки халыклар, төрки халыклар, алар һәммәсе менә бу татар бит. Икенче шартларда яши. Аларга катлаулырак тормышы. Аларны тарихында сакларга авыр, әнә шул хатта утрауны, ярым утрауны алыс, Кырым анда хатта бүтән ханнарның сарайлары сакланган. Казаннан нәрсә сакланып калды? Җәмәгать, әйтегез, шул Сөембикә манарасымы? Ансында әйтәләр, имеш ул аныкы түгел, шулай төрле сүзләр йөри. Мин аны инде әйтәсе килә. Ул бәлки астагы бер кат этаж, ягъни аз булса да булган, калган шул вакытта. Аны нәрсәдер өчен кулланганнар. Ә соңыдан инде түзеп ташлаганнар шулай манара итеп. Бәлки шулай булгандыр ул. Әле мин Пикуль Валентин язучы, ул инде күп ялган яза, күп уйлап бармактан суырып яза, әмма ул да инде теге безнең халыкка аның нәрсә инде мәхәббәте күрмәсәм дә, урысча әйтмешли, не был заподозрен в любви к татарскому народу. Әмма шуна карамастан ул шунда да язган теге иртә вакытны әйткән Сөембикә манарасыннан раздался истошный крик муллы дип нәрсә. Ул инде ул вакытта Анна Иоанновна патшалык, патша ханым, патша Аби патша шундай идарә иткән чакта булган микән, юк микән? Әмма шунда да күрдегезме, әле ул вакытта СССР чорында язган, ул шулай дип язган. Бәлки аның шундый бер өлеше хактыр инде. Шуны әйтәсе килә. Килделәр, урнаштылар,
эшлиләр. Кемдер әйткән, теге мин шул казак кардәшләремезгә өндәшеп мөрәҗәгать иткән идем, бір видео, килегез, монда эш бар дип. Кемдер язган, чит илдә солтан булганчы, үзеңнең туган ягында олтан бул дип. Хак сүз инде. Хак сүз, әмма тормышта төрле нәрсә була. Мин әле таҗикларның кафесында утырганда ничә казакны күрдем. Килгәннәр эш эзләп, мәсәлән, эшләп йөриләр, әллә КамАЗда. Шуннан соң үз таҗиклар бар, үзбәкләр бар, төркмәннәр бар, эшләп йөриләр. Татар килә, менә шушында чәчтарашхана бар. Элек сөйләгән идем бит, анда татар егетләре бер 3-әүме, 4-әүме мин алар белән интервью оештырын дигәнем. Миңа шул төркмән малай әйтә. Алар ди шул педагогия университетының тулай торалар. Мен әйтәм, менә мин алардан интервью алсам. Алар инде әйтмәсә дә мин татар икәнен ышандым. Алар татар телен белми ди. Мен әйтәм, нәрсәдән ышандым татарлар икәнен? Бераз шаяртып әйтәм иде. Миңа интервью бушлай бирәс килмиләр ди алар ди. Менә миңа шул теге төркмән малай әйтте инде, ул сиңа ди. Бирәс килмиләр алар. Таләп итәләр, син ди аларны ди. Анда ди Байык Бахор дигән ашхана бар. Шунда ди кунак итти. Ул вакытта 500 сум акча иде, хәзер инде 1000 бәлки 1,5 шундый инде. Үрчәтмешли масштабцын, минемчә шулай. Шул әйтте, 3-әү. Әллә 4-әү, әйе 4-әү алар. Шас мин уйладым да, мен әйтәм, яри 500, 2000 бу иптәшендә чакырык чәчтарашханадан үземдә 3000 акча, хәзерге акча белән бер 7-8 мең яри интервью бирсәләр дисәм, татарча белмиләр ди. Мен әйтәм, ни кирәк ул татарлар, әгәр дә татарча белми. Шуның кебек монда да чәчтарашхана утыра бер малай, мен әйтәм, син бит төркмәнгә шамагансың. Клиентлар арасынан. Әйе, мин әтиянем татар. Ник төркмән телен беләсең? Беләм ди. Татарча ник белмисең? Менә шулай өйрәнмәдем ди. Менә шул безнең күрдегезме? Җәмәгать. Ул инде элек СССР чорында татар милләттәшләребез инде Төркменстан һәм бүтән төрки дәүләтләр вакытта җумһуриятләрдә татар телен белмәсә яри инде. Хәзер минемчә ул бит андагы җумһурият хәзер мустақил дәүләтләрнең тәндә тора бит ул. Ризалашасыз бит аны. Алардан да тора. Ник татардан таләп итмиләр, туган телегезне белегез дип. Туган телегездә сөйләшегез дип. Ник дитмиләр? Белмим. Шунысы менә кызык. Ул менә алар үзләре әйтәс килә, белеп тора инде, күпме, нинди күләмдә алар мустақил инде дәүләтләр. Әмма шунда бит мөмкинлек бар. Шул безнең татар халкы ул да сусап калган туган теленә. Ничектер шартлар тудырып татарларга алар шунда телләрен саклап аз булса да менә күрсәтергә. Күрдегезме, менә татарлар монда үз телен өйрәнә дип. Әле мин булдым Таҗикстанда, 2 атнага барып кайттым журналист буларак. Анда да күзгә ташланды Пушкин исемендәге бер мәктәп бармы, гимназия бармы? Хәзер дә берничә бар әле. Аларның ширкәүләре бар анда. Күрсәтәләр менә Таҗикстанда бездә кысмыйлар, бездә үз телендә өйрәнәләр дип теләгән кеше дип. Ник без әллә икенче сорт микән без? Безнең ата-бабаларыбыз электән элек нинди шул теге үрчәтүче традиция калган шундый гадәт, электән килгән курык гадәтләр, бабаларыбыз шул якларга барып сәүдә оештырып шунда Фарси илләрендә аларның хатта инде тарихында калган, анда теге нәрсә дип әйтәләр, риваят, ягъни легендамы, нәрсәме, шуларны һәммәсендә әйткән булгар дип, ул вакытта татар дип, ул татар кемдер тотына, татар түгел бит, сез бит татар, анда булгар дип әйткәннәр. Инде җәмәгать сәүдә кылып йөргән мусулман кем инде безнең шул ушы яктан? Татар инде, тик булгар дип атаганнар. Татар дип революциядан соң тотындылар. Менә мәсәлән шул Азербайҗаннарны революциядан соң татар дип атамый башлаганнар иде. Әле миңа берсе Беләсуар Иранның шиге янында 500 метр нибарысы шунда мин җитәкче белән сөйләшкән идем. Ул әйтте,
Менә ди Лермонтовта да бар ди менә шул татар дип азербайҗаннар турынан язган ди. Шул татар дип. Әйе. Шуннан соң революциядан аларны Кавказ татарлары дип нәрсә дип ата биргәннәр иде. Азербайҗан дип анда ди Сталин кушкан ди. Менә шулай. Ул бит беләләр инде алар. Менә базарда да берәү дә шикләнми. Әйе ди. Юш мин очрыйм аларда. Миңа сөйлиләр таҗиклар. Әйе, татар халкы турында ди булгар дип риваятлар бар ди. Әле берсен сөйләгән дим, хатта мин монда китап чыгардым алар хакында, шунда да бер язган яманда берсе саудагар әллә ни мусафир инде ерак юлдан килгән дә арыган да саудагәрме, бәлки вак саудагар булгандыр. Хәлсез ди ширләгәнме, нәрсәме ди бер таҗикка кергән дә шунда әйткән, син ди менә үлеп китсәм әйтмә, шундый мин үлеп киткәнгә әйтмә ди, туганнарым кайгырып йөрмәсеннәр дип, шулай дип әйткән. Васыят шикелле калдырып киткән. Теге базарга барып кайтса, бу ди шулай кулында бер ди лепешка дип атылар каткан, кулында бер нар кисәге, шундый шул белән ни дөнья калдырган ди. Ята икән шунда йортындамы, каямы шул. Шуларны гел сөйлиләр иде миңа. Булган ул бездә. Кемдер тотына, менә хәзер күрше бер халык, ул без булгар, татар булгар түгел дип, имеш, инде аларда әйтәсем килә, алай булса, мәчетләр каян килеп чыккан? Булгар илендә ислам дин кабул иткәненә нихәтле вакыт инде 1000 еллыкнымы тантаналы уздырдылар. Андый мөнәсәбәтләргә кагыласы килми, әмма шуны әйтәсе килә. Безнең ата-бабаларыбыз, ерак ата-бабаларыбыз вакытында шундый халык арасында йөреп, шунда бу гаҗәп булды инде, артымнан киләләр, алдымнан киләләр. Гел минем юлыма басырга тырышалар, шул комачаулыйлар да торалар инде. Күреп торалар, мен төшереп барганы шул юк. Мен җин кытыртам аларны. Риваятләрдә калган шул төрле халыкларның. Инде менә мин аны кыска әйтәм, икенчесен бәлки бүлеген тагы башлап җибәрмен, мөмкинлек булса. Нәрсә әйтәсе килә? Урыс телендә алып барган идем, шул теге алар ник монда социализация дип атыйлар. Ник аларга уңай, безгә алай булмый. Шулай хәзер шул Екатеринбург шәһәрендә торган татарлар телен бетереп ята, телләре бетеп бара, шул ни сәбәпле шулай дип урыс телендә сөйләгән мин анда. 1 сәгатьтән артык 1 сәгать 6 минут. Аны бер 5 кеше караган ни барса, әллә 15 кешеме калганнары, мен теге аны сәгать 10-нарда кич белән чыгарып куйган идем. Ул төн буена загрузка барыр дип, ау тиз иткән дә, кайсы вакытта шул сәгать 2-дә, 3-тә, 4-тә төннә халык карый башлый нигәдер. Шушы вакытта йоклый, шуңа күрә ул аларга күзгә ташланмагандыр, бәлки. Теләсәгез, менә урыс телендә игътибар белән тыңлагыз, анда мин киң күләмдә сөйлим. Кем инде вакыты юк, аны эзләп бирергә, урыс телендә тыңларга, мин хәзер икенче бүлеген, бәлки шуның кайсы шунда инде сөйләгән фикерләрне кабатлап, инде татар телендә сезне шулар белән таныштыр идем. Хәзергә шун белән тамам, игътибар өчен рәхмәт. Киләчәк очрашуларга кадәр исән-сау йөрегез.